Нәрсә? Каушап киттем әле, торып тор. Нишләдең? Мин әйтәм, үзем алып барам, үзем алып кайтам. Ага. Болай ничек соң костюм? Үзең шаярасың, үзең көләсең Әйе, илгәрәй. торып тор әле, үземне әйтим әле бераз. Ничек соң болай костюм ярый гынамы, костюм? Ботинкаларым күренәме соң? Мактагыз инде шуны. Ә Кич буе прическа? көтә. Прическа? Красавчик дигез. Прическаны 2000гә ясаткан идем. Менә шулай. Ярар, дуслар, әйдә алга таба дәвам итик әле, Гөлнара. Нәрсә әйтергә дә белмим инде. Алкышлар алдың, мине бер дә әйтмисең. Менә минем шундый Һәм инде матур, минем әдәби чибәр тәрбиядә алып баручым Гөлнара. дуслар Гөлнара Мулланурова. Бик зур рәхмәт, үзебезгә дә алдык, әйме алкышлар. Үзеңне мактарга исә. Хөрмәтле дуслар, җырлаучысы булса, җыр мәңге яши. Гасырлар узса да, җыр моң кешенең гомер юлдашы булып калыр. Кызык, бер йөрәккә күпме моң һәм җыр сыя ала икән? Гомерләре буе җыр моңнан аерылмыйча яшәп, кабатланмас тавыш номинациясендә җиңүчеләр, дуслар. Әйдәгез әле, алкышлар белән каршы алыйк әле. Рубис Зарипов, Яр Чаллы, 79 яшь. Татар халык җыры Урман. Кара урманнарның уртасында төлке уйный торган юллар бар, кичтем бар урман, кичтем бар каен, сагынам көн саен. Кичтем бар каен, сагынам көн саен. Типсен генә йөрәк, түзмәсен нәрләр. Өлкәннәргә якты юллар бар, кичтем бар урман, кичтем бар каен, сагынам көн саен. Кичтем бар каен, сагынам көн саен. Сәхнәдә Илсөяр Гафиятуллина Зарипова, Яр Чаллы шәһәре, 63 яшь, татар халык җыры Кошларга. Очкан Иртә, кичтә дә. Мәхәббәтем көчле, янган утлар төсле, сүнмәс бәгырем иртә, кичтә дә. Сүнмәс бәгырем иртә, Альберт Хабибуллин, Сарман районы Кәүҗияк авылы, 65 яшь, Татарстан минем республикам җыры белән. Нәби Дәүли сүзләре, Сара Садыкова көе. Татарстан минем республикам, Россиянең матур җирендә Ленин аңа үзе исем кушкан, бәхет теләп гомер гомергә. Карлары бар аның, язлары бар, ташкыннары аның ни тора. Еракларга киткән тургайларда сагынып кайта туган йортына. Еракларга киткән тургайларда сагынып кайта туган йортына. Республикам Россиянең матур җирендә. Татарстан минем республикам Россиянең матур җирендә. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, сәхнәдә Илсөяр Сираҗетдинова, Кукмара, Зур Кукмара авылы, 46 яшь. Һәр көнне керәсең төшемә җыры белән. Радик Нуретдинов сүзләре, Роза Сәхәбетдинова көе. Һәр көнне керәсең төшемә, елмаеп чыгасың тирмәннән. Чәчеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәмнән. Чәчеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәмнән. Артыңнан үләннәр тибрәлә, чыклары җемелдәп коела. Син мине еракка, еракка, еракка чакырасың кебек тоела. Тиле дөньямны онытып, син киткән якларга юл алдым. Зәңгәр күк офыклар, офыклар, офыклар артына кереп син югалдың. Һәр көнне керәсең төшемә, еракка төбәлгән карашың. Офыкта зур кояш, зур кояш, зур кояш, агылма янарсың, янарсың. Офыкта зур кояш, зур кояш, зур кояш, кагылма Янарсың, янарсың. Наилә Юсупова, Азнакай районы, 48 яшь, Гөлҗамал, татар халык җыры. Шәмдәләрдә генәләй утлар яна, Гөлҗамал җиткән кызлар киндер җеп эрлиләр. Энҗеле мәрҗән кызларның кул бавы авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Нинди генә егеткәләй барырбыз дип Гөлҗамал колактан колакка алар сөйлиләр. Энҗеле мәрҗән кызларның кул бавы авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Әлфинур Юнысова, Кукмара, 56 яшь, Моңлану җыры белән. Фәннур Сафин сүзләре, Фәрит Хатипов көе. Тулган айга карап, чәчләреңне тарап, моңсу җырлар ләкин җырлама. Сиңа карыйм да мин, үзем ала алмыйм. Мин моңланыйм, җаным моңлама. Сиңа карыйм да мин, үзем ала Бәхтеңә инде соңлама. Ак моңым булып, яңайтыра туңып, мин моңланма, йөрәк моңланма. Бу бит туган якның тирә-ягы матур, чыкмасаң да озын юлларга. Тугайларга дәшеп, елап килә яшьлек, шуңа күрә син дә моңланма. Тугайларга дәшеп, елап килә яшьлек, шуңа күрә син дә моңланма. Мин моңланмыйм, җаным моңланма. Рузилә Хабибуллина, Балык Бистәсе районы, 55 яшь, туган йортыма җыры белән Зифа Нагаева сүзләре һәм көе. Төшләремә кереп йөдәтәсең, туган йортым үскән төбәгем. Тормышларга ашмый тора һаман, кайтып киләм дигән теләгем. Капка төпләрендә яшел үлән, ни хәлләрдә икән күрше күлән. Мәшәкатьләремне читкә куеп, кайтып киләм әле, кайтып күрәм. Капка төпләрендә яшел үлән, ни хәлләрдә икән күрше күлән. Мәшәкатьләремне читкә куеп, кайтып киләм әле, кайтып күрәм. Ятим серәп калдың әнкәй киткәч, үпкәләмә кайтмый торганга. Еш кайт диеп ачып ишекләрен, көтеп торган әнкәй булганда. Капка төпләрендә яшел үлән, ни хәлләрдә икән күрше күлән. Мәшәкатьләремне Оясына тугры сыерчыгым, язлар саен һаман кайтамы. Капка төпләрендә яшел үлән, ни хәлләрдә икән ишек үлән. Мәшәкатьләремне читкә куеп, кайтып киләм әле, кайтып күрәм. Капка төпләрендә яшел үлән, ни хәлләрдә икән ишек үлән. Мәшәкатьләремне читкә куеп, кайтып киләм әле, кайтып күрәм, кайтып күрәм әле, кайтып киләм. Сәхнәдә Рауил Яхфәров, Буа, Түбән Наратбаш, 65 яшь, Сыңдыр шул, сыңдыр җыры белән. Роберт Миннуллин сүзләре, Илгиз Закиров көе. Тилмереп көткән яшьлекләр үткән, Оныткансыңдыр син мине күптән, Оныткансыңдыр. Сыңдыр шул, сыңдыр, ялгышлар шулдыр, язмышлар шулдыр. Оныткансыңдыр, сыңдыр шул, сыңдыр, ялгышлар шулдыр, язмышлар шулдыр. Син инде мине сагынмыйсыңдыр, ул да сагынмый дип уйлыйсыңдыр, сагынмыйсыңдыр. Сыңдыр шул, сыңдыр, ялгышлар шулдыр, язмышлар шулдыр. Сагынмыйсыңдыр, сыңдыр шул, сыңдыр, ялгышлар шулдыр, язмышлар шулдыр. Яратмыйсыңдыр, яратсаң әгәр, килгәләр иде синнән бер хәбәр. Яратмыйсыңдыр, сыңдыр шул, сыңдыр, ялгышлар шулдыр, язмышлар шулдыр. Яратмыйсыңдыр, сыңдыр шул, шулай шулдыр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бар да үтә, бар да онытыла. Байлык, зурлык килә, югала. Тик моң үлми, күчеп буыннарга, киләчәктә яшәп җыр кала. Халыкларның җаны ул моң диләр. Моң диләр дә бездә җыр диләр. Өзгәләсә, телсә бәгырьләрне татар җыры әнә шул диләр. Ә хәзер сәхнәгә кабатланмас тавыш номинациясендә җиңүчеләрне чакырабыз. Рәхим итегез. Алкышлар бирегә, дуслар, әйдәгез әле бергәләп каршы алыйк әле. Менә бит алар безнең җиңүчеләребез, рәхим итегез. Әйдәгез, оялмагыз. Оялып кына чыгалар ул җиңүчеләр, беләсеңме? Һәм әлбәттә, җиңүчеләрне котлау өчен сәхнәбез түренә җыр сәнгатенең ямен, җырның тәмен, моңның серен белгән халык җырчысын, Акчарлак газетасын гамәлгә куючы Габделфәт хәйрия фондының җитәкчесе Габделфәт Сафинны чакырабыз. Һәм инде беренче булып Руби Зарипов. Йокламагыз! Алкышларыгыз нык булсын, каты булсын. Чөнки без җиңүчеләребезне котлыйбыз. Һәм әлбәттә фото. Истәлек өчен фото. Дәвам итәбез. Илсөяр Гафиятуллина Зарипова. Шулай ук сезнең алкышларыгыз. Альберт Хабибуллин. Илсөяр Сираҗетдинова. Әнә тегендәге камера яхшырак төшә бугай, менә теге абыйда. Ә монда мени әле син? Моннан күренеп бетми. Тегендә дә төшәләр бит. Наилә Юсупова. Әлфинур Юнысова. Рузиля Хабибуллина. Рауиль Яхфаров. Хөрмәтле дуслар, Алтын тавышка алтын акчарлак проектын оештыручылар белән таныштырырга да вакыт җиткәндер. Проектның идея авторы, оештыручысы һәм режиссеры Рузилә Сафина. Сценарий автор язучысы, журналист Мөнирә Сафина. Оештыруда катнашып башлап йөрүчеләр Акчарлак нәшрият йортыннан Альбина Гайнуллина, Румия Сайфуллина, Алмаз Гыймадиев, Эльмира Флюн, Райнур Әгъләметдинов, Габдрәхим, Зилә Салихова, Лилия Рухина, Алсу Аскарова. Һәм инде, дуслар, әйдәгез әле Рүзилә ханымга да сүз бирик. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә. Безнең халкыбызда шундый талантлар булуына бик зур рәхмәт. Без шушы оештырган конкурска килгән конкурсантларга, карарга килүче тамашачыга бик зур рәхмәт. Рәхмәт шулай ук минем шушы идеямны күтәреп алган ирем Габделфәт Сафинга бик зур рәхмәт. Рәхмәт минем коллегаларыма, редакциядә эшләгән кызларга, егетләргә. Менә билгеле без күрәбез җитешмәгән якларны, сез бәлки күрмәгәнсездер дә. Моңа инде бик күп вакыт китте, бик күп тырышлыклар китте. Но без барыбер шат. Без менә һәммә җыр килгән конкурсны объявлять иткәннән соң, шуның кадәр 342 җырны без барысын да яратып, менә чын күңелдән шулай итеп тыңладык. Һәм инде зональный конкурслар безнең, зональный турлар шундый рәхәт, шундый йомшак, шундый рәхәтләнеп менә шундый чын дусларча булып үтте. Инде бүген тагын күрәсез. Шундый зур бәйрәм, дөресме? Аларның менә безгә рәхмәт әйтүләре, нәрсә диләр алар менә, бернинди ялгансыз. Сез безнең күңелләрне ачтыгыз. Менә монда килгәндә без нихәтле борчылабыз, нихәтле менә теге каушыйбыз, урысча әйтсәң инде адреналин. Шуны кичерә алуыбыз өчен без бик бәхетле, бик зур рәхмәт сезгә, диде бүген менә кайсы әйткәнен генә оныттым. Шуңа күрә менә шушы кичәне рәхмәтне төгәллисем килә тагын әйтеп, үзебезнең бүген уйнаган гармунчыларыбызга. Гармунчыларыбыз күп түгел, ә җырчыларыбыз бүген 32 кеше булды. Димәк, иң авыры безнең гармунчыларыбызга төште. Хәзер рәхмәт әйтеп башлыйм иң беренче сүземне. Татарстанның халык артисты, безнең танылган баянчыбыз, мөхтәбәр, инде бик күптәнге Илһам абый Шакиров та уйнаган баянчы. Аның титулларын санап бетерсәң, санап бетерерлек түгел. Кирам абый Сатиев. Алкышлар Кирам абыйга. Менә ничек кычкыралар. Ярар, Кирам абый, бик зур рәхмәт сезгә. Шулай ук Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, бик күп популяр җырлар авторы. Бер уфалласы гына да ни тора. Илгиз Закиров. Рәхмәт, Илгиз. Бүләкләребез сезгә. Бүләкләребез сезгә. Шулай ук гармунчыларыбыз Роза Тимофеева. Роза ханым, до сезне дә бирегә чакырабыз. Хатын-кыз баянчы бөтен кеше дә моны булдыра алмый. Рәхмәт. Таһир Сөләйманов. Гомер буе филармониядә эшләгән иң өлкән баянистларның берсе Таһир абый. Менә Илгиз Закиров әйтә, консерваториядә доцент ди. Олы башын кече итеп килү өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Алкышлар сезгә, Таһир абый. Илгизәр Идрисов. Рәхмәт сезгә дә, Илгизәр. Рәхмәт. Алар бер зона ярышларыннан да калмыйча килделәр, йөрделәр. Молодцы. Гомумән, сәнгать кешесе бит ул, беләсезме? Кул чабуга, кешенең мактавына алданып яши, көн күрә. Әйдәгез әле тагын бер алкышлыйк әле. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, чыннан дуслар, көчле дәррәү итеп алкышлар бирик, әйдәгез әле. Ура! Хасанов Рамил калган бит әле безнең, Илгәрәй. Шулаймыни? Әйдәгез әле. Кая ул? Менә ул. Хасанов Рамил. Хасанов Рамил. Котлыйбыз сезне, ярыймы? Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт барлык оештыручыларга инде. Әлбәттә, сезгә дә матур сүзләрегез, матур котлауларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шулай ук һәм безнең партнерларыбыз, дуслар, Татмедиа ачык акционерлык җәмгыятенең Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Татарстан һәм Көньяк федераль төбәгенең бизнес журналы. Акчарлак нәшрият йорты, алкышлар! Безнең спонсорлар: Фабрика здоровых продуктов чәй компаниясе. Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Россия эшлекле хатын-кызларының ябык клубы. Эл матурлык студиясе, Казан. Цветы СМ чәчәкләр кибете. Татарстан һәм Көньяк федераль төбәгенең бизнес журналы, дуслар. Тагы бер кат көчле алкышлар бирик әле, әйдәгез әле. Без катнашучыларыбызны сезгә монда олы сәхнәләрдә генә түгел, шулай ук Instagram битебездә, ВКонтакте төркемебездә, YouTube каналыбызда һәм үзебезнең сайтыбызда да аларның башкаруларын күрсәтеп килдек. Менә 14 январь көнне элгән идек, онлайн тавыш җыярга. 18 январьның киченә кадәр безнең иң күп онлайн тавыш номинациясендә иң күп лайк җыючы Сабира Сабирова Наилә дигән катнашучыбыз иң күп лайк җыйды. Наиләне чакырабыз. Наилә Сабирова, бу инде безнең махсус бүләк дип уйлыйм. Әйдәгез, менә ул. Алкышлар, дуслар, әйдәгез әле. Халык яраткан сөйкемле сөяк була инде бу. Һәм шулай ук онлайн тавыш номинациясендә иң күп комментарий җыйган Хабибуллин Альберт дигән җырчыбызны чакырабыз. Аның актив дуслары, туганнары, танышлары. Иң күп комментарийлар язганнар, 400-дән артык комментарий. Күпме сүзе булган сезгә халыкның? Менә монда тагы бер бик матур номинация барлыкка килде. Милли сандугач номинациясендә Гафиятуллина Илсөяр. Шундый истәлектәге грамота белән бүләкләнә. Милли сандугач номинациясе. Менә бит аның исеме дә нинди матур. Котлыйбыз сезне. Дуслар, көчлерәк бирегез алкышларны, әйдәгез инде, жәлләмибез. Әз генә калды, әз генә. Музыкаль бизәлешсез җырлаган өчен акапелла Юсупова Наилә бүләкләнә шундый истәлектәге грамотама. Рәхим итегез, Наилә. Акапелла җырлау өчен махсус бүләк шулай ук. Инде чираттагы безнең катнашучылар. Өченче дәрәҗә дипломант Хабибуллина Рузилә. Рузилә Хабибуллина. Өченче дәрәҗә дипломант. Зур алкышлар, дуслар, әйдәгез. Икенче дәрәҗә дипломант исеме белән бүләкләнә Галиева Гөлсем. Галиева Гөлсем. Башкортстан. Икенче дәрәҗәле диплом Башкортстанга китә. Һәм беренче дәрәҗә дипломант исеме белән бүләкләнә Якупова Разия. Якупова Разия, алкышларыгыз, беренче дәрәҗәле дипломант. Дипломантларны тагы бер кат алкышлыйк, рәхмәт сезгә. Безнең хөрмәтле дипломантларыбыз. Инде лауреатларга килеп җиттек, хөрмәтле дуслар. Лауреатлар инде бераз гына, ну, чүт кенә бер баскычка өстен дигән сүз. Инде безнең өченче дәрәҗә лауреатка иреште Николаева Халидә. Халидә Николаева. Менә бит ул, Халидә Николаева, өченче лауреат. Бик матур итеп кошларга гына җырладыгыз. Бик матур. Икенче дәрәҗә лауреат тагын бер Халидә Газизова. Халидә Газизова. Икенче дәрәҗәле лауреат исеменә лаек. Хөрмәтле дуслар, көткән кебек алкышлагыз. Озак көттек бит, ә, зарыгып көттек. Беренче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булды Нурания Гыйльметдинова. Нурания Гыйльметдинова, беренче дәрәҗәле лауреат. Кайнар алкышларыгыз. Инде иң соңгы җиңүчебез, иң соңгы түгел, иң яхшы җырчыбыз, димә, халык исәбендә, халыкның алкышларыннан инде күрдегез. Һәм гомумән ул аерылып тора. Яше 79-да булуга карамастан, менә шундый матур, менә җиңел агылып чыккан безнең әмә бик тәҗрибәле Рубис Зарипов. Гран-при. Алкышлар, дуслар, чыннан да. Алтын Акчарлак бәйгесенең Гран-при. Рубис Зарипов. Гран-при. Дуслар, дәррәү итеп алкышларга кирәк, әйдәгез. Браво! Әфәрин, чыннан да Гран-при 2019 елның җиңүчесе. Алтын Акчарлак. Олы яшьтә менә шушындый бик истәлекле, зур мәгънәле бүләкне алу һәрбер кешенең гомерлеккә исендә кала торган вакыйга. Менә бу чара безнең милләтебез өчен шул кадәр кыйммәт мероприятие. Бүгенге көндә телебез, милләтебез, хокукыбыз турында кайгырып яшәгән чагында чип-чиста милли чараны уздырганыгыз өчен. Монда бит эш җырда гына күренми. Монда бит иш безнең татар халкының язмышы турында бара. Менә бу олы яшьтәге бүген башкаручылар, алар мисал күрсәттеләр. Ничек үзебез милләтчә яшәргә кирәк. Ничек үзебезнең телебезне яратырга кирәк. Туган җиребезне яратырга кирәк. Болар барысы тагын сабак булды бүген. Барыбыз тыңлаучылар өчен дә һәм башкалар өчен дә. Менә сез тамашачылар кайткачтан үзегезнең оныкларыгызга, туганнарыгызга сөйләгез. Ничек әле безнең җырчыларыбызның күңелендә безнең гасырлардан гасырларга килә торган менә шушы милли рухларыбыз сакланып калган. Киләчәккә дә шулай иттереп илтеп тапшырырга тиеш. Мин дә үземне менә шушы мероприятиедә катнашкан бер бәләкәй генә бер молекула буларак үземне бәхетле дип саныйм. Бик зур рәхмәт. Тормышыңда, эшеңдә, иҗатыңда зур уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рубис абый, бик зур рәхмәт. Бик зур Лаеклы рәхмәт. алкышлар. Һәм инде бөтен башкаручыларга минем үземнең исемнән һәм жюри составы исеменнән бөтен катнашучыларга җырактан килгән барыгызга да бик зур рәхмәт. Әмма бар безнең Башкортостаннан кешеләр, Татарстаннан, төрле җырак җирләрдән. Без инде менә шушындый вакытта Ниндидер Тукай әйтмешли, уятмакчы булсаң халык күңелләрен дигән бит Тукай. Шушындый уятып аласы килде халыкны. Һәм без аңа ирештек кебек. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, тамашачылар, сез рух һәм дәрт, көч биреп утырдыгыз, сезгә килгәнегез өчен рәхмәт. Буш залга җырлавы авыр да булыр әле. Әйдәгез инде без финал итеп, бөтен участниклар белән бергә җырлыйбыз барыбыз да туган телне. Бөтен катнашучыларыбызны чакырабыз сәхнә түренә. Халкыбызның гимны булып торган туган телне бергә-бергә җырлыйк әле. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле? Дөньяда күп нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән кем бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әткәм хикәя сөйләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәя сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел синдә булган иң элек кылган догам. Ярлыкау дип үзем һәм әткәмен кемне Ходам. Ярлыкау дип үзем һәм әткәмен кемне Ходам. Телебезне саклыйк, телебезне яратыйк, телебезне хөрмәт итик. Һәм инде, дуслар, менә әле генә безгә Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән бүләкләр килеп җитте. Әлеге бүләкләр барлык катнашучыларга бирелә. Алкышлар, алкышлар, дуслар! Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Хөрмәтле катнашучылар, дуслар, без сезгә тагын бер кабат зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Инде мондый очрашулар матур бер традициягә әверелсен иде дигән теләктә калабыз. Без сезне котлыйбыз, бергә булыйк, Бердәм булыйк! Исән сау булыгыз! Рәхмәт сезгә!